Исәнмесез, җырмың сөючеләр, сезне Илеш телевидениесендә эшләп килүче чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламле. Сезгә ямьле җәй мизгелендә күтәренке кәефләр теләп, җылы эчтәлекле тәбрикләү хатларына күчәбез. Бүген безнең гаиләбездә зур тантана дип башлана беренче котлау хатыбыз. Краснояр авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Иске Кыргыз авылында яшәүче, безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөекле булган кешебез. Тормыш иптәшем, әниебез, картыебыз, дәү әниебез, Наилә Әбүләйис кызы Фазлыева 60 яшьлек матур гомер бәйрәмен билгели. Бердән-беребез, күз нурыбыз, йөрәк түрбездә йөрткән иң саф, изге теләкләребезне бүген тик сиңа юллыйбыз. Синең мактап бетерә алмаслык, сокланып туймаслык сыйфатларың күп. Әмма без сиңа иң элек ныклы корыштай сәламәтлек телибез. Сау сәламәт булып, дөньяның барлык рәхәтлекләрен татып, туган һәр якты көнгә шатланып, бергә озын-озак имин яшәргә язсын. Безнең кадерлебез бар гомерен изге һөнәргә багышлаган кеше. 1981 елда Уфа медицина колледжын тамамлап, хезмәт юлын туган ягында, Андреевка участок дәваханәсендә шәфкать туташы булып башлый. Аннары 1984 елдан Агыйдел колхозының медицина профилакториясында, 1997 елдан 2005 елга кадәр Биектау фельдшер-акушерлык пунктында фельдшер вазифасын башкара. Ә инде 2012 елдан башлап изгелек халыкны социаль хезмәтләндерү үзәгендә социаль хезмәткәр булып эшли. Ярдәмгә мохтаҗ өлкәннәрне үз балалары кебек бар күңелен биреп, яратып карый. Кешеләргә карата мәрхәмәтле, кешелекле, шәфкатьле булганга, әниебез һәр вакыт ихтирамга, хөрмәткә лаек булды. Эшендә алыштыргысыз хезмәткәр булса, шәхси тормышында үрнәкле, яраткан тормыш иптәше, бала җанлы, хәстәрчел, әни, ягымлы, назлы, картый, дәү әни ул. Яшьлегенең чәчкә аткан чагында Иске Кыргыз авылының иң уңган асыл егете Филаис Галимҗан улы белән танышып, 1981 елның 28 августында гаилә корып җибәрәләр. Гаиләләрен түгәрәкләп, без 3 балалары, 1 уллары, 2 кызлары дөньяга килгәнбез. Кадерләребез безне, эшебезне дә җил давыллардан саклап, назлап, эш сөяргә өйрәтеп, кыскасы дөрес тәрбия биреп үстерделәр. Үзаллы тормыш юлына бастырдылар. Аллага шөкер, бүген барыбыз да үз тормышларыбызны корып, балалар үстерәбез. Әти-әниебез менә инде 40 елга якын иңне-иңгә терәшеп, шатлык борчуларны ихлас уртаклашып, абзар тутырып мал-туарын, кош-кортын асрап, бакчаларында мулдан яшелчәләрен, җиләк-җимешләрен үстереп, ихаталарын гөл чәчкәләргә күмеп, күпләргә үрнәк булып гөрләтеп яшиләр. Безне килгән саен якты йөзләре, тәмле сыйлары белән каршы алып, изге теләкләр теләп озатып калалар. Рәхмәт, бүген дә безнең өчен җан атып яшәгәнегез, ярдәмнәрегез, акыллы киңәшләрегездән ташламаганыгыз өчен. Алдагы көннәрдә дә безнең кадер-хөрмәттә, хәерле көннәрдә безнең өчен, барлык якыннарың өчен терәк таяныч булып, илһам нурын өләшүче кояшыбыз булып, әтиебез белән бар канатларыгызны тигез кагып, балаларыгызның уңышларына сөенеп, озын-озак еллар яшәргә насыйп булсын. Без сине яратабыз, шиксез хөрмәт итәбез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кочып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет теләп кенә матур сүзләр генә әйтәсе. Әле һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күк, әни, синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Филаис, балаларың Илүс, Эльвира, Эльза, Розиль,
Миләүшә, оныкларың Рузилә, Айсылу, Лилия, Рәзил, Самира. Хөрмәтле юбилярыбыз, 60 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Якты ал таңнар, тормыш шатлыклары бары юлларыгызны киләчәктә бизәсен. Балаларыгызның күңел җылысы, назы, йөрәк тулы бәхет нурлары, шатлык шаткылары сез бары юлларны яктыртып торсын. Җырыбыз сезгә бәйрәм бүләге булып барып ирешсен. Наилә Әбүләйез кызы. Кирәк түгел алтын көмешедә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти яни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән, юкка чыга ару талулар. Сай хөрмәтле өстәл яннарында, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен дуаларда булган, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк.